Алексеевлар гаиләсенең эш көне иртәнге 4-тә башлана. Эшләре күп. Хуҗалыкларында 6 сыер, 4 үгез, 6 дуңгыз бар. Ә тавыкларның санын хуҗалар үзләре дә белми хәзер. Иртә белән барысын да ашатыр өчен генә 4 сәгать вакыт китә. Кичкә генә барлык эшләре тамамлана. Әле яры сыерларны кул белән савырга кирәк түгел дип шатлана хуҗабикә. Республика программасы ярдәмендә сыер саву аппараты алганнар алар. Доен аппаратым белән савам сыерларымны 2 жыл таму назад алган инде. Аның инде 70% кайтарылды субсидия белән. Барлык эшне дә бергә башкаралар. Пешәнне дә үзләре әзерли. Тракторлары, чапкыч һәм җыеп алу җиһазлары да бар. Эшеннән бушагач улары да ярдәм итеп тора. Сытна Алексеевлар Татар Казысы авылындагы авыл хуҗалыгы оешмасына алып баралар. Итне күпләп сатып алучыга тапшыралар. Эшләрен җиңеләйтер өчен гаилә башлыгы Геннадий су китерү системасына җайлаштырылган. Теплая вода идет прямо с дома на улицу. И отсюда прямо дадим корову. Не замерзает? Она не замерзает, мы отсюда кран закрываем, отсюда открываем. Она стекает все. Здесь ничего не остается там. Мин бер сыердан башлаган идем аны эшне бу эшне. Менә үземне ниләрне таналарына калдырып, золарына калдырып инде шуларны тана итеп, сыер итеп, менә бүгенге көндә хәзер 6 сыерым бар минем. Ну урын әзрәк кысанрак, тагын исәп бар арттырга бер 8 сыер тура исәп бар минем. Гаилә грантлар бәйгесендә катнашырга һәм алга таба да эшләргә тели. Авыл кешесе башкача булдыра алмый. Буш вакытлары булганда да Роза ханым эшсез утырмый. Чигү, бәйләү, гөлләр үстерү белән шөгыльләнә.